Мин матур тавышларны тыңлап туйдым. Оренбург театры ул Татарстан белән Башкортстаннан тыш Россиядә бердән-бер дәүләт татар драма театры. Оның 30 еллык ел язмасы кайбер театрларның күпкә зуррак тарихын да уздырып җибәрә дисәк тә, һич мактану булмас. Чөнки төп халкы татар булмаган төбәктә татар театры ул сәнгати функцияләрне генә үтәми. Ул халыкның милли аңын кайгыртучы да, аны оештыручы да, моң зарын тыңлап, дөрес юлга әйдәүче дә булган милли мәдәни үзәк. 80-нчы еллар ахырында милли хәрәкәт активлашкан бер чорда татар театрын яңадан оештыру мәсьәләсе күтәрелә. Ул эшне башкару өчен татар җәмәгатьчелеге Татарстанның танылган режиссер һәм артист Рөстәм Абдуллаевны чакыра. Мен Казанда эшлидем ул вакытта, миңа килеп чыктылар. Шактый уйлаганнан соң риза булдым да, инде монда хәзер Оренбургка килдем. 90-нчы елда инде монда менә театр оешты. Монда театрның оешуы минемчә бик дөрес, чөнки Шишмә башы Оренбург. Бу вакытта театрның үз бинасы да, коллективы да булмый. Төзекләндерү эшләреннән соң бина танымаслык итеп үзгәрә. Заманча сәхнә, 300-дән артык тамашачы сыярлык зал, рәхмәтле тамашачы. Оренбург татарларының йоннарын йылта торган шушы ушак сүнмәсен иде. Безнең театрыбыз мәңге яшәсен иде. Без инде тамашачылар һәрбер театрны, һәрбер спектакльне карарга, йөрергә тырышабыз. Сәхнә остасы буларак Рөстәм Абдуллаев мәктәбе талантлы яшь артистлар тәрбияли. Театрда эшләргә теләгән, ләкин махсус театраль белемнәре булмаганнарга үз мәктәбен булдыра. Актерлык осталыгына өйрәнүчеләрнең берсе 30 елга якын әлеге коллективта эшләүче, хәзер инде үзе танылган артист. Рөстәм абый белән озак еллар эшләргә насыйп булсын. Без аның белән эшләүебезгә тагы да кабатлап әйтәм, бик нык горурланабыз. Аның белән эшләү җиңел, аның белән эшләү рәхәт. Аның белән эшләгәндә үзеңне төрлекләрдән ашасың. Ул кабат-кабат синнән ниндидер яңа кешеләр, яңа русча әйткән яңа факторлар тартып чыгаралар. Менә шундый кеше ул. Бүгенге көндә театрда 20-дән артык артист эшли. Ораларында мәдәният хезмәткәрләре, Татарстан Республикасының, Россия Федерациясының атказанган артистлары бар. Төрле рольләр уйнарга туры килде. Спектакльләрнең төрле образлар. Мин канәгать. Җырлар да булды, җырсызлар да, әмма ләкин мин бик үземнең менә шушы эшләгән дәврдә дигәндәй рәхмәт кенә әйтәсем килә режиссерларга. Хәзерге театрның өстенлеге синхрон тәрҗемә. Шуңа залдагы тамашачы да нинди милләттән булуына карамастан театрның репертуары белән яхшы таныш. Мәдәният учагы каршында оешкан Берлек хәйрия фонды татар театрына 10 ел дәврендә ярдәм итеп килә. Сезон ахырында гадәттәгечә иң яхшы башкарган рольләр өчен актерларга фонд бүләкләре әзерли. Беренче хатын-кыз роле, беренче ир роле, икенче роль. Шуннан инде тагындан да режиссерларга да бөтенесе дә азызлап, акырынлап бүләкләр ләгә инде. Театр бик еш гастрольләргә чыга. Башкортстан һәм Татарстан, Казакстан һәм Россия шәһәрләренең театр сөючеләре Оренбург театры иҗаты белән таныш. Театрның төп бурычына килгәндә 30 иҗади ел эчендә 100-дән артык спектакль һәм театральләштерелгән концертлар, тамашалар, әдәби-музыкаль кичәләр куелган. Театр ел сайын инде традициягә кергән изге Рамазан бәйрәменә багышлап зур концерт әзерли. Татар балалары укыган уку йортларында чыгыш ясап, туган халкына мәгърифәт нуры сибүче булып тора. Талант ияләре өлкәдә үткәрелгән төрле иҗади бәйгеләрдә җиңүче булалар. Артистлар үз бурычларын дөрес аңлый. Кеше кешелеклекне югалтмыйча, кеше булып калырга тиеш. Шуны без халыкка, тамашачыларга шуны җиткерәсебез килә. Бу репертуарда төрле жанрдагы классик һәм хәзерге заман татар, башкорт, рус, чит ил драматурглары язган әсәрләр. Театр үз казанында гына кайнамый. Репертуарны тагы да баету, яңа төсләр өстәү максаты белән төрле стильләрдә эшләүче режиссерлар, рәссамнар чакыра. Театр көннән-көн, елдан-ел үзенчәлекле, игътибарга лаеклы икәнен исбат итеп килә. Алда юбилей. Димәк, тамашачыларны яңа премьера көтә. Оренбургдан Фируза Абсалямова, Татарлар.